Бу кайгу Якуб нәби, Күрдем кәндим Мисырдан бер гыйбрине, Ул мәхдүнә сәлам кыйлыр сорар имди. Аравини индадилар хазир келди. Ahvalların Yakub'a zahir kıldı. Mısır'da bir gıbri kimse seni sordu. Zindan içre mahpus mahcur olma şimdi. Гафу итегез, ул шушылай мине дә бала чактан күңелне сугарган, бөтен җанны биләгән әсәр. Әйе, Йосыфка 11 яшьтә ул төш күрә, үзенең бөтен язмышын чагылдырган төшләр. Шул әсәрне ишеткәндә миңа 11 яшь иде. Апалар җыелганнар иде, шул җөмләдән менә Фирдәүсәнең әнисе, иң олы апабыз, быел 102 яшьтә ул вафат булды, Халидә апа. Ул Зәйнәп Бану апабыз, Фәтәнәт апа, прокурор Сәйфихан Нәфиевнең әнисе җыелганнар иде, чиратлап укыдылар, бер төн эчендә укып бетерделәр Йосыф китабын. Ә мин төн буе юрган астында елап яттым. Миңа да 11 яшь иде. Йосыфның төш күрү яше. Аннан гомер буе шуның белән шөгыльләндем. Китаплар чыкты. Иң соңгы китап быел Төркиядә чыкты. Кол Гали һәм Төрки Йосыф нама дип атала. Ягъни рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез.